275 хәдис. Ан Җабир Габдуллах, ан Җабир ибн Габдуллах قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرا في منزلنا. Җабир ибн Габдуллах хәбәр итә, бер вакыт Аллаһның илчесе аларның өйләренә килә. Ул әйтә, бер вакыт Аллаһның илчесе безнең өйгә килде ди. Фараа раҗулан шагисан кад тафаррака шаграху. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шунда бер кешене күрә. Тузган башлы, тузган чәчле, хәтта аның чәчләре үрә торган була. Фақала, Ама кана яҗиду хаза ма юсак юсаккину бихи шаграху. Бу кеше ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу кеше ди шушы чәчләрен рәтләргә, шушы чәчләрен яткырырга берәр нәрсә тапмадымыни? Вараа раҗулан ахара ва галәйхи сиябун васихатун. Һәм шунда бер пычрак киемле кешене күрә. Факала ама кана хаза яҗиду маан яхсилу бихи сәүбәху. Бу кеше шушы киемен юып чистартырлык су тапмадымыни ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Беренчедә бу хәдистә чәч турында сүз бара. Хәтерлисезме, без менә хәдис алдык, пәйгамбәребез әйтте, әгәр кемнең дә булса чәчләре бар икән, аларны карап тәрбияләп торсын. Шуңа күрә мөселман кешегә тузган чәч белән йөрергә ярамый. Чәчләрне тарап, рәтләп торырга кирәк. Һәм икенчесе чисталык буенча. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, чисталык иманның яртысы. Чисталык иманның яртысы. Шуңа күрә мөмин, мөселман кеше гел чиста, тәртипле, гүзәл, күркәм күренештә булырга тиеш. Шакшылык, пычраклык, тузганлык бу исламга каршы килә. Бу исламның капма каршысы, бу мөселманның сыйфаты түгел. Бу мөселманның сыйфаты түгел. Дәвам итәбез.